Қонақ бит шоу тапшыруының партнері Аудио Қазан тауыш яздыру студиясы. Менә ул шәп бит эфирда қонақ бит шоу. Һәм бүгінгі тапшыруыбызның қонағы күп кенә конкурслар лауреаты һәм Казан шәһәр филармониясы солисткасы Алсу Валиуллина. Алсу, сәлем. Хәерле көн барыгызга да. Алсу, мин беләм, син үтә дә талантлы музыкант һәм җырчы. Әйдә киттек сәхнәгә. Киттек. Nazlı hisler, tatlı hisler belem yarattırır Mine gelgensin Hey yazmışım rahmet sana Matırtırmış güle gitgenge Min dilesen şunu verip mina O bəxit nasip etkenge Hey yazmışım rahmet sana Matırtırmış güle gitgenge Min dilesen şunu verip mina O bəxit nasip etkenge Ey yazmışım, min rəhmətlər oxuyum Jırları üçün Tavış bergensin, мың жәлләни Мың нур беріп миңа Жырлы тұрмыш Гүлләр гиткенсен Ей yazmışım, рәхмәт сиңа Матур тұрмыш Гүлләр гиткенге Мин теләсәм Шуны беріп миңа Олы бәхет насип еткәнгә Ей yazmışım, рәхмәт сиңа Матур тұрмыш Гүлләр гиткәнгә Мин теләсәм Шуны беріп миңа Олы бәхет насип еткәнгә Hey yazmışım, rahmet sana Güle gitgenge Min dilesem Şunu bilip mina Nasip etkenge Hey yazmışım, rahmet sana Matur turmuş Güle gitgenge Min dilesem Şunu bilip mina Ulu bəxit nasip etkenge Алсу, әле генә сезнең сәхнәдә матур, романтик мәхәббәт турындагы җырыгызны тыңлап уздык. Инде безнең тапшыруны карап барган булсагыз, сценарий буенча хәзер безнең нәрсә икән? Сораулардыр. Сораулар, тик аңа кадәр мин сезгә чәй һәм кәһвә тәкъдим итәм. Чәй Энрике Иглесиас, кәһвә Пласидо Доминго. Кем белән дуэт җырларга теләр идегез? Энрике Иглесиас белән.
Алайса шәй сезгә. Мен уйлаган идем, сез Пласида Домингоны сайларсыз дип ничектер теге тавышлар белән туры килә кебекме шунда белмим. Яисә сезнең җыр дөньясы охшашрак дипме? Энрике Иглесиас белән энергетикос белән туры киләбездер. Шуңа аны сайлаганмындыр. Миңа калса күп кызлар каршы килмәс идедер әгәр дә Энрике Иглесиас белән дуэт җырларга мөмкинлек булса. Рәхмәт, әйбәт фикрегез һәм менә дигән сайлавыгыз өчен. Инде хәзер төп әңгәмәбезгә күчсәк тә буладыр. Алсу менә сез вокал укытучысы буларак һәм шундый сайлаулардан соң мин сездән моң һәм мелизма турында сорамы булдыра алмыйм. Нәрсә ул моң һәм нәрсә ул мелизма? Мин моңа кадәр уйлап йөридерем, моң сүзнең тәрҗемәсе русчага ул мелизма дип. Тик күпләр әйтәләр, моң ул башка әйбер, мелизма ул башка әйбер дип. Әйе, килешәм, дөрес әйтәләр. Моң инде ул, беләсезме, аның тәрҗемәсе юк бит моң дигән сүзнең. Ул инде менә безнең татар халкына гына хас, татар җырларына гына хас бер матурлык инде, бер сихри әйбер инде ул. Халык күңеленә үтеп керә торган бер шундый моң инде ул. Ә мелизмга килгәндә, мелизм инде ул техника голосы дип әйтәсем килә инде менә. Мелизм ул татар халкында бер төрле булса, Европа җырчыларында ул бөтенләй икенче төрле. Менә мисал өчен Уитни Хьюстон, Марайя Керрилар, алар шундый катлаулы зур-зур мелизмнар белән җырлыйлар, шулай бит инде. Ул безнең татар халкында бөтенләй икенче төрле, йомшаграк, матуррак дип әйтимез соң инде. Һәм инде мелизмны һәрбер җырчы үзенчә ясый. Мәсәлән, бер төрле җырны төрлечә җырлый ала төрле җырчы. Димәк, җырның мелизмасы юк, җырчы аны үзе мелизм кертә ул җырга. Һәм ул бит инде тавышның бормалары, бит инде бормалары, һәм инде төрле җырчы төрлечә бормалап җырлый җырны татар халкында. Димәк, татар башкаручысы ул чит илнекләренә караганда да күпкә шәбрәк. Димәк, ул моңлы да һәм мелизмалы да. Әйе, дөрес. Димәк, сездә шундый, сездә дә моң да бар, мелизма да бар. Бардыр дип уйлыйм инде. Менә алар икесе дә Ходай биргән әйберләрме? Яисә мелизмасы булмаган кеше анда репетиторларга йөреп, яисә музыкаль мәктәпләрдә укып, шушы мелизманы булдыра аламы? Әйтик, мәсәлән, менә мин хәзер җырларга өйрәнә башласам, мин үземдә мелизма булдыра аламмы? Беләсең, Алиса, ул инде барбер дә теге өйрәнеп була, байытып була мелизмны. Ләкин ул менә башта бирелә Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Моң да, мелизм да. Аның өстендә эшләп, мелизмны байтырга була, әлбәттә. Пожалуйста, миңа килегез, мин сезне җырларга өйрәтәм. Алла бирсә, исәптә бар. Әйе. Алсу, менә шундый музыкаль белемегез дә бар, сез Казан филармониясында да эшлисез, укытасыз да. Инде эстрадага да мендегез. Хит-парадларда да катнашасыз, клипларыгыз да уйный, Кайчан сольный концерт? Сольный концерт җаваплы әйбер ул минем өчен. Без инде менә Казан шәһәр филармониясының берничә артисты белән, Рөстәм Закиров, Эльвира Хайруллина, Рафаэль Якупов, Алмаз Хасанов кебек җырчылар белән сольный концерт ясарга планлаштырып торабыз. Әлегә шундый кичкенә генә мини состав белән. Бусын күмәк шундый сольный концерт. Әйе, күмәк. Киләчәктә бәлкем, кем белгән, үземнең сольный концертымны да булдырырмын. Карарбыз. Якын киләчәктә ул менә ничә елдан дип барбер бит уйлап планлаштырып йөрисең. Әйе. Менә 2-3 ел Алла бирсә. Алла бирсә, әйе, шулай дип уйлыйм. Яра. Сез бүгенге көндә продюсерсыз эшлисез, шулай бит? Продюсерсыз эшлибез, әйе. Продюсер белән эшләргә теләк бармы? Миңа калса, продюсер белән ничектер җиңелрәк кебек. Ул синең өчен хәл итә, сөйләшә, организацион моментларын барысында кили. Әлбәттә, инде ул продюсер белән эшләү җиңелрәк булыр иде дип уйлыйм инде мин. Күбрәк финанс якка кагыла бит инде. Әгәр дә стабильный зур керемең булса, продюсер белән дә эшләргә була. Әлегә андый мөмкинлекләр булмаганга күрә, үзем эшлим. Әгәр дә берәр продюсер сине матди түләүләрсез генә алырга риза икән, алсойда бергә эшлибез, 70% миңа, 30% сиңа дисә, син нинди очракта ризалашыр идең, ул нинди продюсер булса? Ул нинди, әлбәттә, ул татар
булырга тиеш. Бу мөһим, әйме? Ие, татар сәнгатен бик белергә тиеш. Безнең татар халкына нинди иҗат кирәк, нинди җырлар кирәк икән белергә тиеш. Шул очракта мин уйлап карарым, әлбәттә. Әлбәттә. Ну, мин төрле авантюрларга бик җиңел бара торган кеше. Мин ризалашырым кебек. Әгәр дә продюсер сезгә тулайым үзгәрергә тәкъдим итсә, әйтик, анда мәсәлән Кэти Перри кебек, чәчләрегезне кистереп, блондинкага буятып, шундый шаккаттыргыч мейкап, шаккаттыргыч кием, стиль. Гомумән татар җырчысы образын ертып ташлап, ниндидер Ауропачанда дөньяви образда чыксагыз. Эшләп карарга була, әлбәттә, Алися. Мин эшләп карарым. Мин андай креатив әйберләргә бик җиңел карыйм, бик җиңел барам. Ул бит инде чәчне үстереп була яңадан, ошамаса. Буятып була, кире үзгәртергә була үзең. Шуның өчен мин курыкмыйм андай әйбердән. Менә сез бит татар халык җырларын, шундый моңлы, талгын җырларны матур итеп башкарасыз. Шундый ачык образда ничек булачак ул? Минем аны эшләп карыйсым киләдер. Беләсеңме, Алися? Һәм күптән түгел генә мин барабаннарда уйнарга өйрәндем, бит. Минем хыялым барабан установкасында уйнап җырларга, шундый бер креативный бер номер эшлисем килә. Булса бик булыр. Без моны көтәбез. Мондый шәп номерны, гомумән шәп чыгышны, кем белә, бәлки ул хәтта концерт форматына да әйләнер аннан соң. Бәлки, минем планнарым бар. Ярар, бу планнар тиздән ала бирсә, чынга ашыр. Ә хәзер әйдә сәхнәгә синең берәр җырыңны тыңлап китик тагын. Әйдәгез.
Аудио Qozon Ул Татарстанда Европа дәрежесіндегі бірінші тауыш яздыру студиясы. Һәм түрлі пландағы шараларны шынға ашыру үшін менә деген ижади кеңлек. Аудио Qozon мында музыканы яратып әзірлейлер. Қунақ бит шоу тапшыруының партнері Аудио Qozon тауыш яздыру студиясы. Алсу, сен мәктәптә ничегрәк укыдың, ниндирәк билгеләргә? Алиса, минем математика һәм физика кебек фәннәр бик авыр барадыр. Шунлыктандыр инде мин сәнгать юлы буенча киткәнмендер.
Ярар, алайса бірде бір шыласы түгел. Не үшін сұрадым бұл турда? Чөнки безнең хәзер мәктәп сораулары дип аталган уйныбыз булачак. Мин монда мәктәп программасыннан 4 сорау бирәчәкмен. Математика, физика биредә юк. Шуңа күрә рәхәтләнеп 5легә җавап бирсәң була. Ну алай булай 4легә җавап бирәсең икән, әйме? Сиңа бирем үтәргә кирәк булачак. Ә бирем ул безнең булыр акапельны гына берәр инглизчә җыр башкарырга. Син әзер? Әзер. Ризалашасың? Ризалашам. Бирбишне. Әйбәт, киттек алайса. Димәк, сорауларны укыйм. Зөләйха драмасын кем язган? Мустай Кәрим, Галиәскәр Камал, Гаяз Исхакый, Мирхәйдәр Фәйзи. Гаяз Исхакый. Дөрес. Киттек алдагысына. Америка Кушма Штатларының баш каласы кайсы шәһәр? Нью-Йорк, Филадельфия, Вашингтон, Бостон. Вашингтон. Дөрес. Чираттагы сорау монсы авыррак бераз. Татарстан Конституциясе кайчан кабул ителгән? 1991 елның 4 ноябрендә, 1992 елның 6 ноябрендә, 1993 елның 4 ноябрендә, 94 елның 5 ноябрендә. 4 ноябрьдә. Ничәнче елның? 91 яисә 93 ел. 93 ел. Дип әйттең дә ялгыштың. 6 ноябрь 92 елны Татарстан Конституциясе Россиянекенә караганда 1 елга, ярты елга дип әйтик, алданрак кабул ителә. Ярар, киттек алдагысына. Бу сорау логикага, мантыкка кагыла. Шитлектә 3 куян бар. 3 куянны 3 балага бирделәр. Ләкин 1 куян шитлектә калды. Ничек? Шитлектә 3 куян. 3 куян бар. Һәм янәшәдә 3 бала. Менә шул 3 балага берәр куян бирделәр. Ләкин 1 куян шитлектә калды. Кашкан? 1 балага шитлеге белән биргәннәр куянны. Ярар. Бик катлаулы сораулар бирәсең, Алиса. Ләкин сез икесенә дөрес җавап бирдегез. Бу әйбәт күрсәткеч. Тик шулай да җиңелгәчтән инде нишлибез? Биремне Җыр җырлыйбыз. Әйдәгез, акапельны гына берәр матур инглиз җырын безгә башкарып китсәгез. Бер тиз җыр җырлыйм әле. Әйдәгез. A goddess on a mountain top was burning like a silver flame. A summit of beauty and love. A Venus was her name. Do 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 do. She's got it. Your baby, she's got it. I'm your Venus. I'm your fire. It's your desire. I'm your Venus, I'm your fire, it's your desire. Woo! Афәрин, искиткеч булды бу сездәге тавыш, сездәге тембр. Һәм миңа биредә реклама гына күрсәтәсе калды шушы әйме. Шәп, асыл менә шундый матур җырлыйсыз әйме. Татарча җырларда башкарасыз, русча җырларда, чит ил эстрадасы белән дә сез таныш әйме. Һәм күп кенә конкурсларда сез катнашып барасыз. Татарстан күләмендә, Россия күләмендә, хәтта халыкара масштабта да әйме. Менә бу конкурсларда катнашу теләге ул кайдан килә? Сез азарт кешеме? Яисә сезгә әйтәләр, "Алсу, менә шундый конкурс бар иде, әле катнаш әле" дип. Менә тормышта мин азартный кеше түгел, әйме, Алиса. Но конкурс дигәндә менә нәрсәдер тарта, ниндидер ни кирәк, ниндидер процесс барырга тиеш минем өчен. Туктамаска кирәк, нәрсәдер эшләргә кирәк. Менә шуның өчен шунлыктан конкурска жюрим инде. Ал конкурслар сезне нишләтә? Чыныктырамы, үсендерәме? Анда бит җиңелсәң, җиңелә дә белергә кирәк. Беләсеңме, конкурска барганда бер кашанда мин җиңәм дип бармаска кирәк. Ниндидер уңай эмоциялар алырга, ниндидер яңа танышулар, яңа күрешүләр, нидер күрәсең, нидер беләсең. Шуның өчен, менә мин үзем шуның өчен барам конкурска. Моннан берничә ел элек әйбет, сез хәтта голос тапшыруында да катнашып карар өчен аның кастингына да бардыгыз. Тик кызганыч үтә алмадыгыз. Ну яра, безгә җиңү мөһим түгел бит, катнашу иң мөһим. Менә анда ничек ул сәхнә артында нәрсәләр кыланалар? Гомумән, әлеге голос тапшыруына сайлап алу этабы ничегрәк уза? Шул турыда да сөйләп китегез безгә. Ой, бу инде 2012 елда иң беренче голос проекты иде. Беренче каналдан мин күрдем рекламасын. Менә шундый телепроект голос башлана, үзегезнең заявкаларыгызны җибәрегез дигән рекламаны күрдем дә, озак уйлап тормыйча
җибәрдем үземнең җырларымны. Һәм инде берничә көннән миңа шалтыраттылар. Килегез кастингка Останкинага дип. Мин ризалаштым. Әлбәттә, бу минем өчен ниндидер яңалык, нәрсәдер күрү, нәрсәдер белү. Мин инде әлбәттә анда җиңәм, нәрсәдер эшлим дип бармадым, чөнки бу проект турында әле беркем белмидер. Ул слепой прослушиваниелар турында беркем белмидер. Бу яңа чыккан проект. Һәм мин кызык өчен генә бардым. Сәхнә арты бик кызуан да. Бик күп катнашучылар, бик күп җырлаучылар һәм бик шәп җырлаучылар, бик күп чит илдән килүчеләр, бик күп. Мин инде андагы обстановканы килеп күргәчтен шаккатып калдым. Но мин үземә шул хәтле теге заряд энергия алдым, адреналин алдым үземә. Бер дә барганыма үкенмим. Үтмәсәм дә мин барып күреп кайттым бөтен процессны. Әгәр үтә калсагыз, наставник буларак кемне сайларыгыз? Пелагеинамы, Градскинамы, Агутиннамы, яисә Дима Биланнамы? Градскина, наверное. Градскин. Градскина сайлар идем. Үзегезнең менә алар урынында шушы кәнәфидә утырып сайлау теләгегез бармы? Бу бик катлаулы эш. Мин үзем укытучы да буларак бит нидер тавышка бәя бирү бик катлаулы. Мин ризалашмасым мөгаен. Алсу, Казан филармониясында эшләгәч, сез гастрольләргә дә төрле җирләргә күп йөрисез бит инде, әйме? Менә иң ерак барган ноктагыз ул кайда булды? Һәм кайчан? Казан шәһәр филармониясы белән без бик еш чыгабыз гастрольләргә. Безнең бик зур коллективыбыз, бик тату, матур коллективыбыз безнең. Кайсы ерак җиргә бардым икән? Менә хәзер бик озак кына искә төшерергә кирәк, Алиса. Бик күп җирләргә бардык инде. Себерләргә, Ставропольский крайда, Сибирьдә, Крымда, Кемеровская областьта бик күп инде. Менә хәзер түгел генә искә төшереп әйтә алмыйм. Рәсәйне аркылы йөреп чыктыгыз инде. Йөрдек, бик күп йөрдек. Мин беләм, сез бүгенге көндә шундый неформаль бер оешмада да торасыз, әйме? Кызлар пати дигән сезнең оешмагыз бар. Ие. Кайчан оешты сезнең бу оешма? Бу оешмага 3 елдан артык инде. Бу оешмада бик күп хатын-кызларыбыз, бик күп сәнгать кешеләре, күбесе алар әниләр, кемнеңдер яраткан тормыш иптәшләре. Бик күңелле бездә. Хатын-кыз энергетикасы белән алышынып торабыз гел оралашып торабыз бер-беребез белән. Кимгә дә нинди дә булса да ярдәм кирәк булса бер-беребезгә ярдәм итеп, киңәшләшеп, гел оралашып, менә нәрсәдер бер-беребездән өйрәнәбез, бер-беребезгә нидер өйрәтәбез. Менә бик кызык яшибез без. Менә кызык яшисез дә һәм алар да сезне бүген кызык итәргә булдылар. Сезгә бер сюрприз әзерләделәр. Әйдәгез әлеге видеоны карап китәргә мин хәзер сезгә тәкъдим итәм. Шушы аппаратның тавышын гына ачып, килү алсам мин хәзер әйме? Карыйбыз. Безнең Алсуыбыз шибәр, мөлаем, акыллы хатын-кыз, искиткеч әни, профессиональ талантлы җырчы һәм иң мөһиме ышанычлы тугры дус. Мин үзебезнең Алсуыбызны Хади Такташның Алсу поэмасындагы сүзләр белән тасвирлар идем. Син үзеңә үзең хуҗа бүген. Үзе акыллы, үзе сөйкемле, үзе усал, үзе бер дә усал түгел кебек шикелле. Безнең Алсуыбыз бик серле, сөйкемле һәм мәхәббәтле. Безнең Алсу зирәк, кешелекле, авырлыклардан курыкмый торган, үз максатына ирешә торган кеше. Безнең Алсукай бик ярдәмле, бик сабыр, бик кешелекле һәм бик талантлы кыз. Безнең Алсуыбыз йомшак, назлы һәм серле. Алсу әле ул дөрес тукланы буенча бик зур эксперт. Шул тәмле ризыклары белән безне дә сыйлый, зифа булырга һәм дөрес тукланырга безнедән ди. Алсу, син искиткеч гаҗәеп кеше. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Ә хәзер игътибар, сорау.
Алсу, ничек уйлыйсың, кызлар партияда сине кем бик нык ярата һәм кем сине өнәп бетерми? Менә сорау ичмаса. Әйдәгез шуңа дөрес иттереп, җавап та бирик инде алдамы гына. Менә әле мин бу кызлардан әйтелгән сүзләрдән әле теге нитеп утырам, исереп утырам, шундый күңелле булды. Рәхмәт бик зур кызларга, бик зур рәхмәт. Кем менә бетерми икән? Үземә дә кызык булып китте. Кем бик каты ярата икән? Менә эчке тыймлау нәрсә дип әйтә. Өйдә бетмәгәннәре китеп беткәндер инде аның, Алисия. Кем? Мине үземнең бергә эшли торган кызларым бик каты ярата торгандыр дип уйлыйм инде мин. Ойгөл Бариева бик каты яратадыр дип уйлыйм. Эльвира Шакирова бик каты яратадыр дип уйлыйм. Без аны китсәң барсы да бик каты яраталар. Ярар, рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, шундый сюрприз өчен. Бер дә көтелмәгән әйбер булды бу минем өчен. Сезгә сер бирмәделәр, әйме чыгармадылар бу сүз турында? Бер нәрсә белмәдем аны турында мин. Кызлар, шундый сюрпризыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Минем өчен бик көтелмәгән әйбер булды бу. Шәп, яратам сезне барыгызны да. Күз чагыла карасаң, алтын көмеш кирәк түгел бер-береңне аңласаң. Алтын көмеш күз чагыла карасаң, алтын көмеш кирәк түгел бер-береңне аңласаң. Алтын көмеш саф алтында табыла, алтын көмеш туйып булмый мәхәббәтнең сагына. Алтында табыла, алтын көмеш куйып булмый мәхәббәтнең сагына. Алтын көмеш тау булса да күңелләрне җылытмай, бәхетлеләр яшьлектәге вәгъдәләрен онытмай. Алтын көмеш тау булса да күңелләрне җылытмай, бәхетлеләр яшьлектәге вәгъдәләрен онытмай. Башларын әйләнмәсен, алтын көмеш шылбырларга хыяллар бәйләнмәсен. Алтын көмеш шыңнарыннан башларын әйләнмәсен, алтын көмеш шылбырларга хыяллар бәйләнмәсен. Алсу, бүгінгі көндә синең Аллаға шөкер менә бар нәрсәң дә бар әйме, эшең бар, музыкаль карьераңа сукмак салынган, нәкрен алга таба барасың әйме. Улың, кызың үсә, Аллаға шөкер. Ауыр вакытлар инде артта калган. Ирең белән рәхәтләнеп, шикердәшеп, шәйләр эчеп, узган көнгә анализ ясап, киләчәккә планнар корып кына яшисе кебек әйме. Тик сез аерылышкансыз икән. Гафу ит инде менә шул темага да кирип киттем. Ни сәбәпле? Синең планкалар үзгәрдеме? Аерылыштык, әйе, мин үземне бер кайчанда аерылышырмын дип уйламаган идем, ләкин аша килеп чыкты. Тормыш барышында ниндидер авырлыклар килеп чыга, шулай бит, шатлыгы да була, кайгысы да була, һәм кешеләр инде менә алар кайгыда сыналар, шулай бит. Без менә кайгыларны бергә кичереп үтә алмадык дип әйтәсе килә инде. Юлларыбыз аерылды, ләкин мин моңа бер дә борчылмыйм, хәзер инде борчылмыйм. Һәм бер дә үкенмим, шулай булганына. Мин бәхетле. Мин бәхетле, Аллаһка шөкер, чөнки хатын-кызның бәхете ирдән торырга тиеш түгелдер дип уйлыйм инде мин.
Хатын-кыз үзенә үзе бәхетле булса, бөтен кеше бәхетле була. Аның янында булган бөтен кеше бәхетле була. Шуның өчен мин бик бәхетле. 2 балам бар, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Яраткан эшем бар, яраткан коллегаларым бар, дусларым җитәрлек. Тормыш дәвам итә. Яшибез. Димәк, тормыш трамплины сезне аерса да, сиз бирешмисез, Бирешмим. Молодец. Менә сезгә шунда таянып яшәр өчен, рәхәтләнеп анда ишегезне бушатып яшәр өчен, кирәк вакытта көлешеп, кирәк вакытта шаярышып, менә шулай рәхәт яшәр өчен нинди ират кирәк, нинди ират ул сезнең идеал. Әйтик анда менә мәсәлән, геройлардан карасак, Брэд Питт, Дима Билан, Данила Козловский, менә шундый матур типажлардан дип әйтик. Типаж белән әйткәндә төгәл генә әйтә алмыйм, Алиса. Ләкин минем белән булган ир ул мине бик каты аңларга тиеш дип уйлыйм инде, Минем сәнгатемне, минем иҗатымны яратырга тиеш. Һәм җиңел булырга тиеш. Менә аралашуда бик җиңел кешеләрне яратам инде мин. Үпкәләшеп, озаклап сөйләшми торган кеше миңа бөтенләй дә туры килми. Үпкәләштек, сразу сөйләшә башладык. Менә шундый кеше кирәк миңа. Җиңел кеше кирәк. Менә әйтик, мәсәлән, менә шундый җиңел кешене, шундый идеал принципны очраттыгыз, Сез үзегезне гаиләгә генә багышлап, сәхнәдән китәргә әзерме мондый очракта? Юк. Мин сәхнәне ташларга әзер түгел. Бернигә дә алыштырмыйсыз? Юк. Һөнәр буларакмы, хобби буларакмы, сезнең барыбер үрелеп барырга тиеш? Үрелеп барырга тиеш, Мин өйдә тик кенә утыра торган кеше түгел. Менә энергия белән сугарылып, арганнан соң хәл алыр өчен, гомумән кәеф күтәрелсен өчен, авыр чакларда яисә син ниндирәк җырлар тыңларга яратасың? Минме? Син? Кайчакта гел тыңламыйм. Музыкадан баш тартам мин. Чөнки беренче мин укытам, көне буе җырлыйм балалар белән. Көне буе уйныйм фортепианда. Мин кайтам, бөтенләй сөндереп куям. Мин ял итәм. Ничек ял итәсең син? Мин ничек ял итәм? Мин тәмле ашарга пешерәм. Минем өчен ул ял менә өйдә ниндидер уют ясау. Нәрсәдер җыштырам, юам. Менә өйдә әгәр дә чиста, якты, матур булса, менә минем өчен ял. Син типик татар хатыны, эшләп ял итә торган. Ярар, менә сиңа тулысынча комфорт яшәр өчен, әймәйдә хыялланып алырга. Ничә миллион доллар кирәк? Менә Алсу Валиуллина комфорт, рәхәтләнеп яшәсен өчен. 1 миллион доллар булса җитәдер. Син шулай гына шикләнәсең. Нәрсә кирәк соң бәхет өчен? Нәрсә кирәк? Менә нәрсәләр алырың, шул 1 миллион долларың бар ди хәзер синең. Мин алар идем. Минем шундый үземнең өйдә яшисем килә. Су буенда, урман буенда. Урман буенда алар идем. Ярар. Нинди машинада йөрер идең? Уңайлы машинада йөрер идем. Биек тәбәнәк ул? Биек машинада. Мин вертолет алыр идеңме гастрольләргә йөрергә? Юк. Алмас идем, юк. Вертолет алмас идем. Мин бүтән туганнарыма, әниемә, дусларыма ярдәм итәрем, мөмкинлегем булса. Ял итәргә кайда барыр идең? Ял итәргә диңгез буена. Диңгез буена әлбәттә, һәм Европа буенча минем сәяхәт ясыйсым килә, хыялым. Алсу, әгәр дә менә бүгенге көндә сине шикләүче бернинди әйбер дә булмаса, менә син хәзерге моментта нәрсә эшләр идең? Нәрсә эшләрем икән? Берни дә сине шикләми. Мин китеп барырым ял итәргә, берәр җиргә. Рәхәтләнеп, пляжда ятып, кызынып, су керер идем. Төрле шәһәрләр, илләр күрер идем. Сәяхәт итеп, үз-үзеңне байытыр идең, әйме? Бик әйбәт. Әйдә, әлеге урында без синең белән бүленәбез, һәм бер уен уйнап алыйк. Әйдә. Алсу, өр-яңа уеныбызга тукталабыз. Әлеге уенның бер генә җырчы белән дә безнең әлегә уйнаганыбыз юк.
Сені белән әйбәт килеп чыкса, алга таба без аны башкаларга да уйнатырбыз, әйме? Әлеге уен атала Таны һәм җырла дип. Менә минем кулда фотосурәтләр җырчыларның. Сиңа әлеге фотосурәтләрен танырга кирәк булачак. Кем икәнен һәм шушы җырчы репертуарыннан 1-2 ел яисә кушымтасын җырларга кирәк булачак. Биредә татар эстрадасы, татарның метрлары да бар, биредә Рәсәй эстрадасы җырчылары да һәм чит ил артистлары да бар. Һәм бер сюрприз да бар. Әгәр дә белмәсәң, әйме, әйдә без сиңа рөхсәт итик. Берәр артистны танымасаң, таныш белешеңә шалтыратырга мөмкин булачак. Тик бер генә тапкыр. Яхшы. Син әзер? Әзер. Киттек, башлыбыз әйдә алайса. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кемне аласың икән? Аха. Кем бу? О, Егор Крид. Беләсең, әйме? Егор Крид. Беләм. Безнең бүгенге көндә популяр җырчы. Әйдә аның репертуарыннан 1-2 ел яисә кушымта. Ты буди, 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 пока крутишь бигуди, на работу ты буди. Ну зачем? На-на-на-на, ты буди, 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 на работу. Шундай җырын. Афәрин булды. Биредә дан дип без галочканы куйдык, киттек алдагысына, чираттагысына. Киләсе җырчы. Илсия Бадретдинова. Булмый булмагач, актанышта туймагач, ичмасам берәр туганың, зур нәшәнлек булмагач. Шәп, эффектны гына башкарып уздың әлеге җырынны. Актанышта тумагач дигәсен сырысы килә. Син тумышың белән кайдан? Мин тумышым белән Чаллыда тусам да, үземне Азнакай кызы дип санап йөрим, чөнки бәләкәй вакыттан шунда килеп, шунда үстем, Азнакайларыннан мин. Ярар. Алабыз чираттагысын. Так. Менә бу безнең сюрприз иде. Менә бу сюрприз. Ичмасам. Мультиктан берәр ризыкны җырлап китсәң. Пам-парам-парам-парам-пам-пам. Пам-парам-парам-парам-пам-пам. Пам-парам-парам-пам-пам. Пум-пурум-пурум-пум-пум. Пам-парам-парам-парам-пам-пам. Пам! Булды. Яхшы. Дальше киттек. Киләдек. Так. Аха, менә бу кем? Бу кем икән? Бу бик заманча җырлар җырлый торган. Заманча җырлар җырлый. TikTok'та ул популяр әлеге башкаручы. Timothy лейблыннан китте ул. Бу Клава. Әйе. Клава. Кока. Дөрес. Клава Кока. Беләм икән. Чат-чат, чат-чат, ты покинула чат-чат, чат-чат. Ты покинула чат-чат, чат-чат. Яхшы. Шундай җыр. Ярып чыкты. Так. Монысы. Халида Бигичева. Идәл битул, тирән битул, тирән битул, киң битул шул, тирән битул, киң битул. Шәп, син шул дәрәҗәдә профессионал, җиңел генә бер җырдан икенчесенә элеп алып китәсең, әйме? Күз тимәсен әйдә киттек. Шул рухта дәвам ит. Дәвам итәбез. Флора Сөләйманова. Бу минем яраткан җырчым. Флора апаның җырларын бик күп беләм инде. Һәм инде аның бөтен кеше белә торган бик матур җыры бар. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөле бакча, назлы җил сулашың. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Күңелең назларын, җырыңнан таныймын. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Күңелең назларын, җырыңнан таныймын. Шәп, искиткеч. Синең белән әлеге уенны мин иртәнгә кадәр уйнап утырырга риза. Киттек, 4 фотосурәт калды. Уитни Хьюстон.
Уитни Хьюстон. Әйдә, мелизмалап аның берәр җырын башкарып китсәң. And I will always love you. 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 Шәп. Белгән булсам, әлеге уенны күптән уйнаткан булыр идем икән. Тагын килерме сезгә Алла бирсен. Көтеп калачакбыз. Әйдә. Шундырыкта дәвам итик. Сергей Лазарев. Ай, мин әйттем сиңа булышып та җибәрдем. Аны танымау мөмкин дә түгел инде. Танымышы булмый инде Сергей Лазарев. Әйданың репертуарында. Миңа ярдәм кирәк, Алиса. Әлеге минутларда. Әйе, миңа хәзер ярдәм кирәк. Шалтыратырга мөмкинме? Мөмкин, әйдә. Урысча җырлар белә торган кеше кирәк инде миңа. Альбина Кармушевага шалтыратып карыйм әле. Әйдә. Алло. Альбина, исәнмесез? Альбина, хәерле көн. Альбина, синең ярдәмең кирәк. Сергей Лазаревның репертуарыннан берәр җыр кирәк иде. Менә 1-2 генә юл җырлап китәргә. Будет шепотом. Бик зур рәхмәт, Альбина, ярдәмең өчен. Пока. Рәхмәт Альбинага. Ярар, яхшы. Китте. Дәвам итәбез. Охо, безнең легенда җырчыбыз Салават Фәтхетдинов. Аның репертуарынан да бер җыр. Килә ява, ияләшкән бер балат, очар канатларың булса, тормас идең бер минут. Шәп җыр булды. Һәм соңгысы Ани Лорак, бу минем иң яраткан җырчым. Чынлап, иң яраткан җырчым Ани Лорак. Димәк, аның репертуарыннан син хәтта безгә озынрак җырласаң да буладыр. Зеркала, как озера голубой воды. Зеркала, где танцуем только я и ты. Әфәрин, рәхмәт Алсу. Бик кызык уен булды бу. Мин үземә дә ошады. Әйтәм бит, иртәнгә кадәр синең белән уйнарга була. 10 җырчы, 10 җыр, барысын да без йырып чыктык. Бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт, Алиса. Очрашканда күзләребез күздә, акырын гына атлап киләсең, үзең җыр сузасың, моңланасың, үзең елмаясың, көләсең, гашыйк иттең серле күзләреңә. Gittin yürüyüşlerine, әллә нәрсә булды, әйтә алмыйм. Гашык иттең мине үзеңә, гашык иттең серле күзләреңә, гашык иттең йөрүшләреңә. Yüzlerinde sinin kıyaş nuru, yüzlerinde bak sipkeli. Hazır gene anlayım, başladım ben. Sipkeliler bular
сөйкімлі ғашық еттің сірлі көзлеріңе ғашық еттің ерешлеріңе әлі нәрсе болды әйте алмай ғашық еттің мені өзіңе Гадилігін білен әсер еттің Кіріп қалдың ерек түріне Қолаң беріп күтіп әйткеніңі Әйте қойық дейіп біз бірге Ғашық еттің сірлі көзлеріңе Ғашық еттің ерешлеріңе Әлі нәрсе болды әйте алмай Ғашық еттің мені өзіңе Ғашық еттің сірлі көзлеріңе Ғашық еттің ерешлеріңе әлі нәрсе болды әйте алмай ғашық еттің мені өзіңе ғашық еттің мені өзіңе Әфәрин Алсу, рәхмәт, искиткіш болды. Әлігі жыр ниндейдір лирик мәхәббәт дүниясына алып кіріп кетіп, әркімні ял еттірді, ниндейдір хәтирәләр диңгезенә дә алып кіріп кетті десек тә була. Инде шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сау булашабыз. Рәхмәт бик зур безнең тапшыруга килгәнең өчен. Бүген бездә моңда, мелизмада, тембрда, искиткеч әңгәмәдә, шәп җырларда булды. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Казан филармониясе солисткасы Алсу Валиуллина иде. Ә мин Алиса Җамалиева сезнең белән әлеге минутларда сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Кунак бит шоу тапшыруының партнеры Аудио Казан тавыш яздыру студиясы.